Yazışı işi oturup işleytirgen şu sabırlık bilen oturup alatıran, oturup jеңе iş. Şuna göre mında tüzüm bulurga kerek, hem fizik yaktan da indir nıklık kerek. Şu uzak vakit bir orunda kımşanmışa oturup durur için. Kerek bolsa men piyesi yazam. Любой жанрда. Енді комедия деп те тұрмын, драма деп те тұрмын, бейби спектакль деп те тұрмын. Біріншіден, керек болса мен концертларға сценарий жазам. Сабан тойларға, ауыл юбилейларына, анда яқшы yazушылардың юбилейларына, нашар yazушылардың юбилейларына, жыршыларға, яқшысына, нашарына, бітінісіне жазам. Емес сценарий. Мен спектакль қоям режиссер боларақ. Мен шул концертларны ішлейм режиссер боларақ. Мен оқытам педагог боларақ. Тағын мен жетеклейм театрны жетекші боларақ. Міне 6-сын ғана әлі санадым. Мен керек болса драматургиядан оқыта алам. Актерлықтан, анда режиссердан оқыта алам. Міне мен жиді әйбірсізге санадым. Мен шығырлана тұрған. Керек болса киноға жазам, әйме? Һәм мен шуларның бітінісі білән шығырланам бірге. Бітінісін бірге шығырланам. Мен театрда бітін студент шақта монтировщик болып та эшләдек, тауышта да отырдық, бүтәнін да эшләдек, барысын да эшләдек. Үзім драматург болып қойылған идем инде файда листовкаларды таратып жүрдім. Артист боларак та эшлей алам дәм. Артист боларак та эшлей алам. Менә тагын бардыр, унлап, әйме? Мен шуларның бітінісі белән шөгыльләнәм. Ничек мен үземне комфортны хис итмәскә тиеш? Әгәр дә мин бірсі білен генә шөгыльләнеп, шуннан миңа иелеп төшкән көтеп утырсам, билгеле мин җәяү җәрерим, наверное, һәм башкасы. Ул бит менә иҗат ул шундый әйбер, син аны акча өчен түгел, менә асылда билгеле ул сиңа әйбәт итеп эшләсәң, ниндидер акча китерә. Ләкин ул беренчел булырга тиеш түгел. Син аны әгәр дә син аны эшли алмыйсың икән, менә шуны эшләмичә яши аласың икән, димәк бу гомумән синеке түгел. Син менә таксида эшләсәң дә, кайтып кич белән язучы булсаң, мин аны аңлыйм. Чөнки син түзә алмыйсың, син язасың, язмыйча тора алмыйсың. Менә шул очракта гына син язучы. Ул бүтәнчә була алмый ул. Мин менә язам да миңа түләмиләр. Билгеле һәркемнең әгәр дә түләсәләр, шуның белән генә кеше яши алса, билгеле ул Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк, һәм кешенең иҗаты белән генә гаиләсен ашатып тоталса, бу инде идеаль вариант. Ләкин идеаль вариант күп кешенеке була алмый. Һәм минеке дә ул тыштан гына идеаль вариант булып күренергә мөмкин. Мин әле генә санап күрсәттем нәрсәләр белән шөгыльләнгәнемне. Мин бит көн дәвамында шөгыльләнәм. Менә 3нче көн минем премьера булды, кичә мин яңа спектакль куя башладым. Русча чыгардым да татарча кичә менә артистларны җыйдым репетициягә. Репетициядан чыгам да кайтып язам, утырып. Студентларым менә минем хәр чыгалар, артистлар укып бетерәләр. Бітінісі, ғафу итегіз, мен еш шағымда да, мен дискотекаға жүрмәдім, бүтәнлер дискотекаға кеткенде мен қайтып язайым. Нәрседендір сен мәхрім болырға тиіш шулай. Тырышлықсыз ғұммен болмай ол. Әгер де сен ғадәти усилие, күш сарыф етесің екен, бүтін миллионлаған кіші сарыф еткен күшні қолланып нәрседір ішлерге тұрышасың екен, сенің нәтижең де шул миллион кішілерінің кекебегі болашақ. Шуннан артығы болмайашақ. Әгер де сен шул миллионлардан әзгіне күбрәк эшләргә риза икән, әзгенә артыграк вакытыңны сарыф итәргә риза икән, әзрәк кенә булса да, ничек әйтим, ешрак нәрсәдәндер кабатлап эшләргә риза икән, нәрсәдәндер мәхрүм булырга риза икән, шул вакытта гына ниндидер айруча үзгә нәтиҗә булачак. Бүтәннәр кебек эшләсәң, нәтиҗәң дә бүтәннәрнең кебек булачак. Bir kimge de jingil түгел, bir kimge de jingil генә бирелмәгән. Тыштан гына матур ул менә
Илмир Низамовтың мәсәлән Шулук Миләүшә Хәйруллина белән алар белән якын аралашканга теге менә рәхәт бит утырдың да фортепианда уйнадың. Нәрсәсе бар инде сиңа? Алар кайсы ничә яшьтән башта музыкаль мәктәп, аннан музыкаль училище, аннан консерватория. Алар күпме елаганнар шул фортепиано өстендә. Күпме елаганнар, күпме сүккәннәрдер үзләрен, күпме мәхрүм нәрсәдән мәхрүм булганнар. Хәзер билгеле алар утыралар да җиңел генә уйныйлар. Кебек. Ансы бит аның күренми, тегеләре бит аның күренми. Нәтиҗәсе генә күренә. Ул кемгә ничектер инде, ләкин мин кичкенәдән менә авылда вакытта да, аннан студент чакта да минем гел үземнең өстәлем бар иде. Ничек кенә кая гына яшәсәм дә, авылда ул безнең гаиләдә 7 кеше иде һәм анда 2 бүлмә генә. Менә шулай телевизор тора иде, бөтен 6 кеше телевизор карыйлар иде. Шул телевизор кырыенда минем өстәлем иде. Мин шунда язып, нәрсәдер теге эшләрен эшләп бетергәннән соң, мәктәп эшләрен, аннан соң шунда язып утырайм. Укырга килгәч тә җегетләр белән без Камал театрының базасы дип атала инде, ул шундый тулай торак кебек җире бар иде. Шунда яши идек, хәтта бер бүлмәдә 6 җегет яшәгәндә дә, юкларга урын җитмәгәндә дә минем кичкенә генә өстәл тора иде шунда. Һәм җегетләрне дә рәхмәт аларга беркайчан берсе дә нәрсә монда синең генә өстәлең дип андый сүз әйткәне булмады. Минем бер почмакта өстәл тора иде, ул теге ашау өстәле дә түгел. Бүтән нәрсәгә дә кулланылмый иде, ул минем яза торган өстәл иде. Һәм гел менә шулай кая гына яшәсәм дә минем өстәлем бар иде. Хәзер дә шулай, ләкин кызганычка каршы хәзер өстәл янына утырып язарга авыррак. Физик яктан килә инде ул күбрәк. Чөнки физик эш эшләмәгәчтен организм, мышцалар хәлсезләнә һәм озак утырып торырга авыр. Шуңа күрә ятып та язасың, ништер басып та язасың, төрле җирдә һәр өстәлләр дә күп кебек. Эштә дә өстәл бар, өйдә дә өстәл бар. Барсы да бар, ләкин утырып бер урында утырып язарга кызганычка каршы физик яктан һәр авыррак. Үз-үзеңне оештыру, менә бу пандемия күрсәтте инде, үз-үзеңне оештыру ул бик авыр нәрсә икән. Язучы кеше ул һәр вакыт үз-үзен оештырырга тиеш, үзенең вакытын үзе оештырырга тиеш. Син анда берәр кая хезмәттәсең икән, иртәнге саат 8-дәме, 9-дамы эшкә киләсең дә 5-кә кадәр эшлисең, анда синең вакытыңны оештыралар, сине мәҗбүр итәләр эшләргә. Менә үзең аңлап, туктар, бүген язмыйм әле, бүген нәрсә хәл юкрак, бүген фикер юкрак дип инсәң, билгеле ул булмый. Менә шуңа күрә үзеңне кызганмыйча оештыра белергә кирәк. Вакытым күп чакта, студент чакта, ул минем иртән һәм кич иде. Иртән һәм төнлә. Мин төнлә язайм, аннан соң иртән шуларны укып, там бөтен пьесаны һәранда 5 бит булса, беренче битеннән 5-нә кадәр укыйм да, тагын өстәп язайм. Һәрбер утырган сайын башыннан ахырына кадәр укып, тагын өстәп язайм шулай. Менә озыная бара, ул сиңа барып беренче битеннән аша укып интәсең. Иртә кич 2 тапкыр. Көн уртасында инде ул. Хәзер күбрәк дедлайн бар, шуңа күрә ул ништер язучылык хәзер көндә түгел, мәсәлән, бер атна син язасың. 24 сәгать. Аннан соң тагын бер ай язмаска мөмкин. Ништер шулай кызганычка каршы шулайрак оеша. Ләкин ул көндәлек эш итеп оештыра алсаң дөресрәктер. Мәсәлән, көненә 1 сәгать анда. Яки бер бит анда үзеңә куелган, ниндидер. Иртәгә ул битне сызып атсаң да, бүген сиңа бар язарга тиеш, мәсәлән. Авылда ничә бер 3-4 пьесаны мин мәктәп вакытында кулдан язган булды. Аннан соң 11-нче сыйныфта әтиме компьютер алып бирде. Анда компьютерда яза башладым. Аннан соң Казанга күчеп килгәчтен берничә бер ярты ел чамасы минем компьютер юк иде. Авылда калды инде монда, теге кая яшисен белмәгәч. Аннан соң мин тагын шул 3-4 пьесаны кулдан яздым. Шуннан соң компьютерны алып килгәч, кабат компьютердан. Билгеле ниндидер шундый менә
gündelikler var. Anda fikirlerini yazıp koyasın kay vaktına. Nedir diyalog keseklerde yaki anda sюжет boşka kelсе yazıp koyasın. Birinчиден татар тілін білерге, егер де сен татар yazучысы боласың келе екен, тіліні білерге, сабыр болырға, міне түзімлік ансын айттым енді міне шул. Ул бүтін яқтан да, ул физик яқтан да, мораль яқтан да, чөнки һәм мақсатчанлык булырга тиешінде нәрсә укысаң да укырга кирәк, шул гына. Билгеле, әгәр дә син драматургия жанрында эшлисең икән, син инде белергә тиеш драматургияны, башкалар нәрсә язганны, чөнки син ул акыл бит инде ул барыбер беренче чиратта өстә ята торган әйберне китереп сала сиңа. Аны инде меңләгән кеше эшләгән була. Искә төште. Беренче пьеса язганда минем анда ярдан теге ништер ярдан сикереп үләйде каһарман кыз. Островскийның Катеринасы да шулай үләй икән. Аны белмәгәчтен теге сиңа бик оригинальный әйбер уйлап чыгардым дип уйлыйсың. Күбрәк белгән саен билгеле ниндидер алымнарын да өйрәнәсең, ничек булырга тиеш икән. Хәтта пьесаның күләме ягыннан, әсәрнең күләме ягыннан булырга тиеш икән. Ансы да бик мөһим бит. Әгәр дә син сәхнә өчен язасың икән, анда бу куелу максаты белән язасың икән, димәк ул ким дигәндә 2 сәгать бара торган әйбер булырга тиеш. Аның билгеле бит саны кирәк аның өчен. Шуңа күрә барсы да мөһим. Әгәр дә син укырга яратмыйсың икән инде, белмим, язучы кеше ничек укырга яратмаска тиеш инде. Билгеле, мен монда үземнең остазларым итеп мәктәптә булган бөтен укытучыларымны саныйм беренче чиратта. Чөнки ниндидер нигез барыбер мәктәптә салына. Айрым исемнәр белән атап тормыйча, менә бөтен кеше беренче укытучымнан Разияпадан башлап, бөтенсенә һәрбер фәннән, һәрбер класс җитәкчесен, аннан соң билгеле ул Фәрит абый, ул инде пирамиданың иң өстендә торадыр миңа калса. Ул теге үзе язучы булмаса да, режиссурадан, педагогикадан, актерлык осталыгыннан һәм җитәкчелек ягыннан, драматургиядә, айрым драматургиягә килгәндә мин беренче булып Рәдиф абый Сәгъди белән таныштым. Нәбир апа безне таныштырды һәм ул минем беренче пьесамны, беренче драматургия законнарын азмы күпме миңа төшендерергә тырышты һәм әсәр мин бар саклыйм мин архивымда, минем бастырган пьесаны аның кулы белән кайсы ул сызгалаганы, анда ничек төзәткәне Фәрит абыйга әйттем. Билгеле, анда безнең Рамил Фазлыев бар иде, Радик Бариев бар иде, безнең педагоглар актерлык осталыгында укыганда. Тагы минем бик зур рәхмәтем Хәлим абый Җәлалов белән Илдус абый Әхмәтҗановка. Менә ул кешеләрне атаганда минем Хәлим абый юк, күзләремә яшьләр килә. Чөнки мин аларны икесен дә бик нык яратам. Һәм андый кешеләрне бүтән ясамыйлардыр инде андыйларны. Андыйлар бүтән юктыр. Без Шиләбедән гастрольдә кайтканда, без әле студентлар идек. 2007 елы мине язучылар берлегенә алдылар. 22 июньдә язучылар берлегенә алдылар. Һәм аннан утырыштан чыктым да, мин автобуска төялдек тә Шиләбегә киттек. Шиләбедә гастрольләр үтте дә, безне поезд белән кайтарып җибәрделәр һәм бер купега туры килдек без Илдус абый Әхмәтҗанов, Хәлим абый Җәлалов, Алмаз Гәрәев минем курсташ һәм мин. Безнең өлкәннәрне аска яткыралар, яшьләрне өскә, өлкәннәргә авыр була, менеп йөрергә авыр булмасын өчен. Шунда без юл буена, менә Шиләбедән Екатеринбургтан без утырып киттек. Күз алдыгызга китерегез, ничә сәгать без анда кайттык. Хәлим абый белән Илдус абый кара-каршы утырып, юл буена бер-берсенә шигырь сөйләп кайттылар. Бер-берсенә шигырь. Шунда мин Мәхдиевнең төп
кыйммәте нәрсәдә икәнен аңладым. Хәлим абый анда Йөзек кашыннан сөйләп, шигырьләр Хәсән Туфанны сөйләп. Аннан соң без сәхнә телендә аларга ошатырга тырышып сөйли идек теге имтиханнарда. Менә шул кадәр дә татар әдәбиятына гашыйк, телгә гашыйк кешеләр һәм аннан соң язучылар белән ниндидер очрашулары турында сөйләп, анда Мәхдиев абый турында сөйләп. Мин кайтканнан соң китап кибетенә бардым, Мәхдиевнең 5 томлыгы чыккан гына яңа менә кайнар тавадан төшкән кебек. Шуны алып җәй буена бөтен 5 томны укып чыктым шунда. Менә мин ул кешеләргә бик рәхмәтле. Аннан соң бар шундый кешеләр, сиңа кадәр яшәгән кешеләр, алар да остаз. Mesela режиссурда минем өчен бик зур ачыш булды ул Туманишвилинең «Введение в режиссуру» китабы. Мин аны ул китапны укыганнан соң мин теге Фәрит абый дәресләреннән соң алар бөтенесе бергә җыелып, ниндидер режиссурны аңлау килде дип әйтим инде күпмедер дәрәҗәдә. Шулай ук менә мин Чеховны бик кичкенәдән яратканга һәм кайбер дәртмәнне шулай ук мин бик үзем күреп белгән кеше кебек. Ништер шундый минең халәтен аңлыймдыр сыман. Һәм алар миңа ниндидер тормышымның кайбер билгеле бер вакытларында ниндидер ярдәм иткән авторлар, шәхесләр, остазлар. Замана үзгәрә бит инде. Билгеле, аларга авыррак заманнар туры килгән. Анда ништә әйтим, Туфан абый да бит инде ул Ширәм җирләрен күтәреп, анда башта бухгалтерга укыган, Ширәм җирләрен күтәреп, аннан соң артистлыкка Мәскәүдә укып, әле ул 30га җиткәндә яза гына башлаган драма әсәрләре. Шуң бит инде яхшы тормыштан түгел, авыр тормыштан. Аларның тамакларын туйдырасы булган, гаиләдә ишле гаиләләр булган, балалар күп булган. Анда бөтенсен кайгыртып бетерә алмаганнар. Шуңа күрә без ул яктан без бәхетлерәк буын бер яктан безгә ништер әти-әни дә аш йөрмәдек дип әйтергә кирәк инде. Өстебез бөтен тамагыбыз тугый да ниндидер үзебезнең хыялларыбызны тормышка ашырырга мөмкинлекләребез күбрәк. Хәзер бигрәк тә ул хәзер инде сине кемдер кадәр нинди журналда бастыруы да кирәк түгел. Интернетта чыгарга мөмкин бер яктан. Икенче яктан алганда бу артык күп тә кебек. Артык күп бернинди сайлау юк. Чөнки журналга совет заманында да сәхнәгә дә, журналга да теләсә нәрсәне бастырмаганнар. Һәр Инстаграмда һәркем автор, һәркем язырга мөмкин һәм ул күп булган саен кеше бутала, кайсын сайлап алырга син ниндидер бик ул бит әле менә таланты кичерәк булган кеше әрсезрәк була. Шунысы да бар. Таланты зуррак булган кеше ул кыйынсынырга мөмкин, ул кирәк санамаска мөмкин. Аңа ниндидер Инстаграмда үзеңне мактап утырырга, ниндидер вакытыңны кызганырга мөмкин. Шуңа күрә чын мәгънәсендә талантлы әсәрләр алар күренмичә менә ниндидер чүп-чар басып китергән, китү куркынычы да бар дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә һәрбер нәрсәнең ике ягы бар. Таяктың ике башы диләр. Шуңа күрә ул бер яктан әйбәт, икенче яктан начар. Менә ул Туфан абыйларның шундый юл үтүләре бер яктан күпме гомерен үткән, нинди кыенлыклар аша үткән. Икенче яктан ул кешеләр белән танышкан, кешеләрне белгән, ниндидер авыр тормышны күргән, ниндидер хәлләр һәм тормышның ачысын, төчесен бөтенсен татып караган үзендә дип әйтергә кирәк. Һәм аның инде билгеле ниндидер кешегә әйтер сүзе бар. Әйтер сүзе бар, язырга аның түле бар дип әйтергә кирәк, тупланган. Ләкин шундый менә нишләп 16 яшьтә, 18 яшьтә монда минемчә бер әйбер бар. Бөтен нәрсәне дә үзеңдә татып карау мөһим түгел миңа калса. Әгәр дә син кешеләрне яратасың икән, кеше кайгысын кайгырта аласың икән, кеше шатлыгына шатлана аласың икән,
Yazушыға қай вақыт шулда жетемей қалса, сен аны енді мұның нешік болғанын аңлай аласың, міне аның нешік шотланғанын, нек шотланғанын, һәм аның көңілінде нендей қыллар тебіренгенін бұл вақытта аңлайсың білмей қалса. Яки енді кішінің бақытсызлығы болғанда да. Шуңа күрә бақытсызлар турында языр үшін үзеңә бақытсыз болу, бақытлылар турында языр үшін үзеңә бақытлы болу зарури түгел дип әйтергә кирәк. Шуның белән ул менә тормыш тәҗрибәсе башка кешенең тормыш тәҗрибәсен дә язучылыкта кулланырга мөмкин, әгәр дә син кешеләрне яратасың икән. Бәлки Камал театрында берничә тапкыр куелгачтыр. Башта 10 пьеса яздым, шуның 10-нчысы Уфада куелды. Уфада куелды. Аңарчы мин ничектер Фәртәвгә алып киләм дә, пьесаны бирәм дә, аны көтеп җөрим, сорамыйча. Узак көтеп җөрим, тик күзенә карап, укыдым икән, аптыратмас өчен, артык аны интектермәс өчен, аннан братна үтергән мөмкин шулай, син йөрисең, укый алдым икән бу нәрсә микән. Үзе әйтсә әйтә инде, ешрак Фәртәв мискә биргән, укый алдыгызмы дип теге бер ике атнадан соң шулай сорыйсың. Укыдым икән. Ну что-то не то. Вот шулай, мин аны дигәнгә үпкәләми дә, ништер. Ничек то булсын соң, мин дә өйрәнәм генә, билгеле не то. Аннарсын инде менә шул аның бездән өлкәнрәк курсы, Нур театр өчен җыелган курс. Илгиз безгә комедия яза дип, без бергә яшәйек бер бүлмәдә. Җегетләр сорадылар да, мин аларга яздым комедияны. Алар аны Фәртәвгә алып барып укытканнар үзләре. Шуннан соң Фәртәв мине чакырды да, әйдә үзгәртеп, шуны куябыз дигәч, мин башта куркып калдым. Үзгәртә аласыңмы дип, шулай яза аласыңмы дип. Мин бергә киңәшләшеп эшләсәк, яза аламдыр инде дип. Шулай беренчесен эшләдек. Аннан соң мин тагын ул куелды Нурда. Шуннан соң тагын 5 әсәр яздым. Инде 15-нчесе була мәхәббәт турында сөйләшик. Аны ничтер биргән инде, Фәртәвгә шалтыраттым да, Фәртәвгә бирдем. Шуннан соң Яңа елга кайтып киттем бугай, ничтер авылга. Фәртәв шалтырата. Илгиз пьесаны куябыз. Мен тем кіші сәхнәдәм, жоқ зур сәхнәдә. Мен 18 яш, Камал театрында зур сәхнәдә, менә мәхәббәт турында сөйләшик. Мен теге куркып калдым, ничтер. Аннан соң ул чыкканнан соң, аннан соң Суган чәчәге куелды, аннан соң куелды. Башка театрларда анда Ринат Абаев куйды. Аннан соң Люстра куелды, аннан соң Бәби, ничтер. Әкрен-әкрен генә үзеңә ышана башлыйсың инде. Ләкин менә хәзер уйлыйм да, мөгаен ул 10-нчы елда бәлки бабайлар чагы менән ничәнче пьеса булды икән, ул хәтерләмим. Мин пьесаны язып бетермәгән идем. Идеясын Фәртәвгә сөйләдем. Пьеса әле юк, по-моему. Фәртәв чыкты да труппага, менә Илгиз әйбәт пьеса язган, шуны куябыз диде. Әле пьеса юк. Менә шуннан соң бәлки мин ничтер миңа ышанганнарын, Фәрит Бикчәнтәев кадәр шундый зур режиссер һәм инде Академия театрында миңа шундый карт-бланш бар икән. Мин әле үз-үземә аның кадәр ышанмыйм, Фәритов миңа инде ышана. Мин дөрестән дә шул әсәрне язып бетерә алганымны һәм ул инде Камал театры сәхнәсендә куелырга мөмкин булган. Билгеле анда инде мин җәй буе утырдым инде, кая барасың. Яздым ул әсәрне. Ләкин ул теге бер яктан ышанасың кебек, икенче яктан ул тыштан гына җиңел сыман. Чөнки һәрбер язырга утырам, менә хәзер сирәгрәк тә язылгачтын, Word-ны ачып куясың компьютерда. Мин бит яза белмим дип, ниндидер курка башлыйсың. Ничек мин һәр 40 бит ничек язам? Мин бетте, мин бүтән яза алмыйм ахырсы дип. Уйлый башлыйсың, үзең загонять итәсең, бөтен гаиләңне аптыратып торасың анда. Курку хәзер дә гел бар. Ул теге менә кызганычка каршы машина йөртү түгел ул. Бер өйрәндең дә, теге күзең, аяк, кулларың сау сәламәт булса, гомер буе йөрергә мөмкин дигән кебек. Алай түгел. Язучылык ул һәрбер яза башлаган әсәрен һәрберсе яңадан нәрсә өйрәнергә. Менә
Negil nolga түшүп кетет, сен яңадан жерге үйренген кебек. Шуңа сен үз-үзүңө ашыйсың, үз-үзүңө итесиң һәр вакыт. Мен калса, эгерде мына улай бир югалса, демек нәрседир анда жимирилген һәм сен инде ижад белән шөгыльләнмисеңдер, мөгаен. Артык жеңил булса, бу ниндидер сигнал. Һәр вакыт курку, һәр вакыт борчылуу, һәр вакыт үз-үзүңө ашау. Бу мөмкин кадәр шулай. Вакытны ала инде, билгеле, вакытны ала. Ләкин мин бит бер кайчан да язучы гына булырга хыялланмадым, шуңа күрә. Мин ижадны бүлмим нинди жанрларга, төрләргә. Бүген Курчак театры, иртәгә драма театры, драматургия, анда прозаны. Прозаны һәр язган юк, билгеле, ләкин аппетит бар дип әйтергә. Шуңа күрә яхшысы да юк, начары да юк, бөтенсе кадерле, бөтенсе кызык. Шуңа күрә бу миңа бер ниндидер ижад белән шөгыльләнү итеп кабул итәм, барысын бергә. Аны мин билгели алмыйм. Мин чөнки нәтиҗәләрен укыганым юк, күргәнем юк. Һәм аны без әле бүген билгели алабыз дип, төгәл җавап бирә алабыз дип уйламыйм. Чөнки ул тенденция аның ничек йогынты ясаганын берничә ел үткәч кенә әйтергә мөмкиндер. Ләкин яңа татар пьесасы үрнәгендә шуны әйтергә була. Менә мәсәлән, яңа татар пьесасы ул барыбер язучыларны, драматургларны ничектер кытыртып тора иде язарга, кытыклап тора иде. Пьеса язмаган кешеләрне дә акча эшләр өчен булса да язарга этәргеч булып тора иде. Шуңа күрә бу конкурсларында булуы һәм дәүләтнең әдәбиятка, сәнгатькә акча тотуы һәр вакытта кешелекнең рухи ягына тоткан акчалар, булар бер кайчан да юкка китми дип саныйм мин. Шуңа күрә бик әйбәт булып торсыннар, кемгә тия ул? Жеңел булыр дип санамыйм. Бәлки үз аңы килеп, ничектер. Шигәннең бит менә мәсәлән, мәктәбе дә юк, иле дә юк, торыр җире дә юк кайчак, теле бар. Безнең бөтен еребез бар, тел югала бара. Шуңа күрә үзебезгә кирәкмәсә, нәрсә елап йөрергә. Монда үзеңне генә гаеплисең, син өйдә бит инде шуны булса таләп итеп куярга була, балаларга ничек булса да сөйләшергә татарча. Ләкин анда бит кызганычы шунда, бик теләсә дә таләп итеп куя алмый, чөнки үзе сөйләшә алмый уже. Менә безнең буында сөйләшә белмәгәннәр күп. Алар үз баласыннан ничек аны таләп итсен, үзе сөйләшә белмәенчә.